Инде жеңүүчүгө Булгар радиосу уюштурган «Жырла миллет, Жырла республика» Хәвәскәр башкаручылар бәйгесенең 2нче сезонында җиңү яулаган Саба районы Яулаштау авылыннан Ринат Шамилов бүләкләнә. Ринат абый да сүз әйтә. Мин аның кадәр матур итеп әйтә алмыйм тәкә дип егетләр әйтсен әле. Җәмәгать, Булгар радиосын тыңлаган булсагыз, бу бәйгенең рекламасын, аудиоролигын ишеткәнегез бардыр. Анда тәкәне Илнар бик яхшы игълан итә, рәхим ит Илнар, нәкъ рекламадагы шикелле. Җыр батырына бүләккә тәкә! Тәкә! Бәйрәм белән. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле Булгар радиосы хезмәткәрләре, шушылай зурлаганыгыз, хөрмәтләгәнегез өчен сезгә чын күңелдән рәхмәт әйтәм. Алга таба дагы сезнең белән бергә булырга язсын, халкым белән бергә булырга язсын, сезнең белән гомергә аралашып яшәргә насыйп булсын. Зур рәхмәт барыгызга дагы.